матур кешеләр бар арабызда. Күңел күзегезне ачып карагызла. Нурлар балкып тора йөргән юлларында. Ут уйната алар гади кулларында. Телләрендә бары күркәм сүзләр генә. Күпне өмет итмәс алар үзләре дә. Вәгъдәләре иман булыр, ялган булмас. Бер кайчан да алар яман гамәл кылмас. Дәрәҗәгә омтылмаслар, тыйнак алар. Гаделлектә сине кат-кат сынар алар. Туганнарга туганнарча мөнәсәбәт. Күрешергә чыгып торыр һәр чак сәбәп. Шундый матур кешеләр бар, күрәсездер. Әле бергәләшеп гомер сөрәсездер. Әткәй уйный моны. Аның моңы әле һаман хәтер түрендә. Төп нигезгә кайтсак, ул бүген дә гармон уйнар кебек күренә.
булыр.